впереди, переход красивый. Зәй укучылары ел сайын үткәрелә торган куркынычсыз тәгәрмәч конкурсында катнашырга әзерләнәләр. Яшь юл инспекторлары отрядларының чыгышы әзерлек этапларының берсе булып тора. Команда вәкилләре икенче мәктәп укучыларына юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерде. Ребята показывают, выступают с удовольствием, показывают знания, мы проводим викторины. В общем, вся работа идет к подготовке. 8 апреля у нас состоится муниципальный этап конкурса «Безопасное колесо». 6 мартта яшь юл инспекторлары отрядлары туган көнен билгеләп үтә. ЮХИД оешмасының Зәй бүлекчәсе конкурсны оештыручы булып тора. Аның вәкилләре жюри составында булып, һәр мәктәптә булдырылган отряд чыгышларын карый. Шәһәр һәм район мәктәпләрендә шундый 23 отряд эшли. Наш отряд «Дорожный знак». Мы проводим минутки безопасности для малышей, учим переходить переходы. Участвуем в конкурсе «Безопасное колесо». Куркынычсыз тәгәрмәч конкурсы укучыларда юлда үз-үзләрен дөрес тоту кагыйдәләрен төгәл үтәргә, балаларның имгәнүен булдырмый калырга ярдәм итә. Адилә Брханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.